Айсулу, Галиева Эмилия. Добрый день, дорогие одиннадцатиклассники! Добрый день, педагоги, родители, гости и участники нашего торжества. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, әти-әниләр, укытучылар һәм укучылар. Бүген без сезнең белән иң тантаналы бәйрәмгә җыелдык. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен кыңгырау соңгы тапкыр чыңлаячак. Мы начинаем наш праздник, праздник последнего звонка для выпускников 2023 года. Соңгы кыңгырау бәйрәмен ачык дип белдерәбез. Торжество, посвященное последнему звонку, считать открытым.